Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хозуртугы телеканалында ураза турында сөйләшәбез. Һәм уразага кагылышлы иң четерекле мәсьәләләргә Татарстаныбызның иң гыйлемле хәзрәтләре җавап бирә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, андый тәҗрибәләр күренә, киләләр, сорыйлар. Мин үзем дә шәхсән шушында киңәш итәм, тотып карагыз бер көн. Әгәр дә җиңел булса, 2 көн, 3 көн. Чөнки инде әле без үзебез дә белмибез ул кешенең хәлен, сәламәтлеген, дингә карата мөнәсәбәтен, уендагы фикерләрен һәм йөрәктәге хисләрен. Ул килергә мөмкин инде дусты өчен, ул килергә мөмкин инде гаиләсе өчен, яки әтисе, яки әбисе әйткән өчен. Шуңа да монда кеше әйткән өчен түгел, бу Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре белән үзе дингә кирип китсен өчен шушында киңәш бер көн тотып кара. Менә бер көн тотып карады, ул авырлык сизмәде, җиңеллек сизде. Бәлкем тарауга килгәндер ифтарга дусын күрде, кардәшен күрде. Күңеле шатланып китте. Ул 2нче, 3нче, 4нче көнгә дә кирип китә. Шуңа да әлбәттә кешене 3 көн генә тотма, җитмә 30 көн тот дип биздергәнче, минемчә шәхсән фикер. Менә шушындый җиңеллекләр бирә кирәк. Шушы җиңеллекләр аркылы без инде зур дәрәҗәләргә, мәртәбәләргә, гыйбадәтләргә, мөгамәләтләргә ирешәбез. Сезнең өчен әлеге тапшырулар файдалы булган дип өметләнеп калабыз. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип иншаллаһ саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сау булыгыз.